Selam dostlar, nihayet Tatar Chart'ta qavat ko'rishdik. Bizning әлеге чыгарылышыбыз гадәти генә булмаячак, чөнки бу юлы чарт профессиональ җырчылар, халык арасында инде популярлык яулаган артистлар иҗатыннан түгел, һәвәскәр җырчылар чыгышларыннан төзелде. Instagram'da иптәшләр аккаунты белән берлектә һәвәскәр җырчылар арасында кызыклы бер бәйге үткәрдек. Һәм инде безгә тәкъдим ителгән иптәшләр аккаунтына язган җыр-моңга гашыйк һәвәскәр җырчылар арасыннан 10 җиңүчене сайлап алдык. Халык арасыннан әлеге моңлы сандугачларны без Instagram шелтәре аша эзләдек. Һәм кемнәрне таптык дип уйлыйсызмы? Игътибар белән карагыз әле. Нинди талантлы, сәләтле, шул ук вакытта гаять моңлы тавышлы егет-кызларыбыз бар безнең. Алар турында сезгә мин, Гүзәл Зияддинова сөйләрмен. Башлыйкмы? Татар Чартны Райнур Фәизов исемле егетнең чыгышы белән башлый. Гади татар егете татар артистлары җырларына каверлар ясый. Хәзер инде Райнур репертуарында танылган җырчылар Раяз Фасыхов, Фирдус Тямаев, Элвин Грей, Ришат Төхвәтуллин, Азат Фазлыев һәм башка артистларның җырлары бар. Үзе төрле уен кораллары, гитара, баян, синтезаторда уйный. Без сезгә аның Фәрит Низамиев репертуарыннан башкарган җырын тәкъдим итәбез. Яратуам, дөньякымны кашырганда назлы сүзләреңне уйлап аттырам таң минем сөюемнең дәвасы синдә микән карашларың фикерләрем адаштырды исләреңә төшеп төшләреңә кереп сагынамын диям яратамын диям сиңа булган чалык яши жанда Үсіуге дауа білмейм инде қойда Ислеріңе төшіп, түшлеріңе кәріп Сағынамын диям, яратамын диям Сиңа болған шалық Ислер яши жанда Үсіуге дауа білмейм инде қойда Чираттагы талантлы яшь, бәлки киләчәктә зур популярлык яулаячак җырчыбыз Гөлфия Назарова. Аның да Instagram аккаунтында төрле җырчыларның репертуарындагы җырларын башкарып куйган видеолары күп. Кыз еш кына артистлар, язылучылар арасында уздырган җыр конкурсларында да катнаша. Гөлфиянең Ришат Төхвәтуллин уздырган бәйгегә җибәргән видеосы бүген безнең чартта да урын алды. Телефон камерасы, гитара һәм чыбыклы микрофон. Каверлар ясау өчен 20 яшьлек Салават Бәдретдиновка менә шулар да җитә. Бу яшь җырчы да күп кенә артистларның җырларын яңача, үзенчә башкарып, Instagram аккаунты аша халыкка тәкъдим итәргә өлгергән. Сезнең өчен бүген Син онытма җирдә мин барын җырына каверын тәкъдим итә.
Чираттагы сандыгачыбыз Мамадыш кызы. Инстаграмда урнаштырылган мәгълүматкә караганда, хәзер КФУда белем ала. Ә иң яраткан шөгыле җырлау билгеле. Алина Шихапова турында сүзебез. Әйе, кызның аккаунтында үзе башкаруында җырлар артык күп куелмаган. Ә нигә икән, Алина? Син алга таба да күбрәк видеолар яздыруыңны теләп калабыз. Сезгә тамашачыларыбыз Алинаның Айдар Рәкыйпов репертуарындагы Сириннәр җырын башкаруын тыңлап узырга тәкъдим итәбез. Хәзер татар чартта дуэт яңгыраячак. Уфа егете Эльвир Ямалиев Инстаграмдагы аккаунтында үзе гитарага уйнап, татар-рус телләрендә башкарган җырлары видеолары урын алган. Җырлыйм һәм гитарада уйныйм. Миндә сез каверлар һәм җырлар таба аласыз дигән Эльвир аккаунтында үзе турында. Ә без егетнең күп санлы видеолар арасыннан аның Лилия Янгирова исемле кыз белән Рәсим Низамовның Ак каеннар җырын башкаруларын да табып алдык. Сезгә дә тәкъдим итәбез. Koyunlar orasına, o koyunlar yanına, girip gittik silgi girip bey bağına bağına, sığılsınıp o kulübegin, sin okılıkla kumedin, uzlerime sin uzinde, koyunu bulup kurinde. Җырмыңа гашыйк булып, яратып җырлар башкару өчен билгеле бер һөнәр иясе булу гына кирәкми, шулай бит. Менә Түбән Кама шәһәре эшмәкәре Ренат Зияев та җырмыңа гашыйк кеше. Гадәттә ул машинасында рульдә барганда юлда җырларга ярата. Ә тагын баянда да төрле көйләр уйнавын төшереп социаль челтәрләргә элә ул. Буларны барысын да без аның Инстаграм аккаунтыннан билдек. Чартта урын алган җырында исә "Оныттың димә" дип моңлана ул. Sen unuttun diyesini, unutmadım birisini de. Birge şaklar, matur şaklar, varısı da isimde. Unuttun dime, unutup bulamem. Kumildeki sevgili, ey dolu sulamem. Unuttun dime, unutup bulamem. Kumildeki sevgili, ey dolu sulamem. Günleriniz batır etsin. Hayırlı kişiler tanırkap. Sen emin bulunuz. Чираттагы җырчыбыз да күбрәк рольдә барганда моңланырга ярата. Татар эстрадасы җырларын башкарырга яратам дип язган ул үзе турында. Исеме Шәмсиев Фәнис. Аның Инстаграм аккаунтында үзе турында бүтән бер мәгълүмат та язылмаган. Аның каравы җырлап төшерелгән видеолары күп аның. Шуларның берсе Габделфәт Сафин репертуарындагы Чияләр җыры. Җәйләргә сөенеп, кызылдан киенеп, бакчада үсәләр, чияләр. Безгә күз салыгыз, сокланып калыгыз,
иң матур чагыбыз дияләр. Кояшка үрелеп кызара чияләр. Сез икәү пары килгән дияләр. Кояшка үрелеп кызара чияләр. Сез икәү пары килгән дияләр. Җырларга яратам, каверлар, вайннар ясап төшерәм. 17 яшьлек Камилә Мөбәрәкшина үзе турында менә шундый мәгълүмат кенә язган. Башка һәвәскәр җырчылар кебек ул да аерым бер җырчы репертуарына гына тукталмыйча, төрле җырчыларыбызның күңеленә хуш килгән җырларын башкара. Илсия Бәдретдинованың җырын үзе башкаруында яздырып куйгач, комментарийларда Камиләгә Илсия үзе үк бик матур дип бәя биргән. Менә сез дә игътибар белән тыңлап карагыз әле. Şişmelikte yazın bikte muğsu, direklikte sayraytan kışı. Sağnıp yılarsın su alığanda, şoğlup gitse gevden balkışı. Şoğlup gitse gevden balkışı. Татар чартта урын алган тагын бер һәвәскәр җырчы баянчы Арча районы Югары Пышалым авылыннан җыр моңга гашыйк Рөстәм Зиятдинов. Гармоным һәр чак үзем белән, кирәк булса шалтыратыгыз ди Рөстәм абый. Үзе уйный, үзе җырлый. Хәзер сезнең каршыгызда да үзе чыгыш ясаячак. Каршы алыгыз. Yazılarını kışlar yerine tınlap, bayıllarını buyulap, eskilerden giydim nazılarını, çeşkelerden giydim nazılarını. Дуслар, Татар чартның бу чыгарылышы һәвәскәрләр иҗатыннан төзелде. Иптәшләр аккаунты белән берлектә уздырган бәйге нәтиҗәләре буенча 10 һәвәскәр җиңүче дип табылды. Әмма тапшыру әзерләү барышында бер катнашучыны төшереп калдырырга туры килде. Аның җыр өлкәсендә профессиональ белеме булуы, консерваториядә белем алуын белгәч, кызганыч, әмма бәйге шартларын боза алмадык һәм ул җырчы кызыбыз урынына тагын бер катнашучыны билгеләдек. Биектау районы Татар Урматы авылы егете Радик Гыйльманов. Үзе ипи ташучы булып эшли икән. Көн дәвамында ипи таратканда машинада җырлап барга яратам. Мине таныганнар шәп дип баш бармакларын күрсәтеп калалар ди Радик. Ә менә җырларга килгәндә күбесенчә онытылып барган элеккеге җырларны башкарга ярата. Аларда татар милләтенә генә хас булган аһәң бар ди һәвәскәр. Хәзер ул Азат Тимершаев репертуарындагы җырны үзе башкаруында тәкъдим итәчәк. Аңлый алмыйм мин, әллә сөясең, әллә сөймисең, uzaq ömürlər, kütəli deysin, uzaq ömürlər, kütəli deysin,
бит әле дейсің. Дуслар, Татар чартның бу чыгарылышы халкыбыз арасында булган сәләтле, моңлы тавышлы һәвәскәр җырчы кызлар һәм егетләр иҗатыннан төзелде. Әйе, алар сәхнәдән җырламый, аларга мөгәрләгән җан атары чәчәк бәйләмнәре дә бүләк итми. Җыр аларның күңелгә рәхәтлек бирүче яраткан шөгыле. Менә шуңа күрә дә алар җырлауларына күңел җылысын салып, ихластан җырлый. Без исә аларга уңышлар теләп калабыз. Бәлки бу һәвәскәрләр арасыннан киләчәктә сәхнәне балкытып торачак йолдызлар да кабыныр. Кадерле һәвәскәр җырчыларыбыз, яңа видеолар яздырганда аларга Татар чарт иптәшләр хэштегларын да куя аласыз. Ә мин, Гүзәл Зиядинова, сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр сагынып торыгыз.